Жейкінінде баста биеклекке, қара әлі мәңгер яғына. Мәңгі ешіл сірлі қайынсарға, бұрмаланған симет ярына. Риваятлер, ел язмалар түгел, ләкин діріслік бар сихірлі. Меңнәр алыплары нигіз салған, мәңгер деген ауыл шул инде. Биеклекке баста ауылыңа қара, көз алдыңнан уздыр тарихын. Ауылыңны хиштә ұныта күрмә, шунда ғына бәхет табарсың. Уйлар туа қойшық көңілімді, жырлайсылар келе шашынып, сағынуларына мұңлы күйге салып, мәңгеріме қайтам ашқынып. Казан артының иң милли ғырыф-гадәтләргә тугры районнарының берсе. Билгеле, биредә инсаф, әдәби татар теле бүгенге көнгәчә сакланып килә. Шул исәптән үзебезнең Олы Мәңгәр авылында да бу яктан горурланыр эшләребез күп. Бездә барда татарлар, аралашуыбыз бары тик газиз ана телебездә. Мәктәбебездә дәресләр татар телендә алып барыла, барлык чараларда татар телендә уза. Бу эштә безнең төп ярдәмчеләребез булып өлкәннәр тора. Киләчәк буында татар теленә мәхәббәт уятуда, телебезне саклауда алар безнең иң беренче терәгебез, ярдәмчеләребез. Телебезне саклау буенча, аны үстерү буенча эшне алга таба да тырышып башкарырбыз дип уйлыйм. Яшел хәтфә, була симет буйлары, күңелдә дәртләр уята, мәңгәр сабан туйлары. Шатлыклар күңелебездә, ал кояш күгебездә. Кайтыгыз дуслар кунакка, сабан туйлар гөрли бездә.